İsenmisiz? Yuvanlar kızgısı tapşırığının bu versiyası yaڭaça. Ул онлайн режимде, ягъни очрашмыйча камералар каршында интернет ярдәмендә көзгегә карыйбыз. Һәм бу көзгедә татар матбугаты, мәгълүмат чаралары, газеталар, журналлар. Менә 2 ай инде матбугат чаралары өйдә утыра. Редакциялар өйдә утыра. Удаленный режим дип атала бу. Ләкин барыбер газеталар чыга, журналлар чыга. Һәм шунысы гаҗәп, шушы апрель-май айларында чыккан саннар гадәти журналлардан кызыклырак һәм истәлеклерәк булып күренде. Мәсәлән, менә мин үзем яраткан Идел журналы, 2 телдә чыга ул. Рус телендә һәм татар телендә чыга торган Идел журналы. Менә башта русчасын күрсәтеп алам. Идел журналының бу тышлыгы, май тышлыгы. Менә онлайн рәсеме инде бу. Менә күрәсезме ничә тәрәзә бар анда. Ягъни шушы анда һәм анда язылып куйган "Сделано в изоляция". Төрмәдә түгел, изоляциядә күрсәтелгән, чыгарылган бу журнал. Һәм урысчасы да шулай. Алла бирсә, Альбина Абсалама белән сөйләшебез киләчәктә. Без бүген без татарча Идел турында сөйләшербез. Һәм аның соңгы 2 айда чыккан саннарын сезнең белән таныштырырбыз. Һәм аның язмышы, якындагы планнары турында баш мөхәррир Гөлүсә Закирова белән дә сөйләшербез. Шулай итеп, менә ул Идел, менә аның май саны. Яшьләр газетасы, ул матбугат турында, мәдәният турында, яшьләр турында, заман турында сөйли торган журнал һәм аңа узган елның җәендә 30 ел туды. Сиздегезме, милләтебез бик дулкынланып каршы алды бу датаны һәм әле дә дулкынлана алмый. Идел журналы. Менә бу май саны. Күрәсез, матур кызлар анда һәм аның арасында безгә таныш Зарина Вилданова дигән һәм Татар конгрессының яшьләр канатының җитәкләүче Линария Муслимова бар. Ягъни кызыксынган кеше шушы кызларга һәм замана яшьләре белән караган кешеләргә бик кызыклы журнал була инде бу. Һәм шул ук бүген дә генә кулга килеп керде почтадан июнь саны, июнь яңа башланды. Иделнең инде бу килеп тә җитте. Анда Дина Гарипова, ягъни тышлыкка матур кызлар, атаклы кешеләр куйса, яшьләрне куйса бик ярата мин. Шуңа күрә Идел шатландырды шулай итеп. Әйдәгез хәзер шушы чыккан саннар турында Гөлүсә Закирова белән сөйләшик. Ялганабызмы? Хәерле көннәр. Гөлүсә ханым, менә ишеткәнсездер инде, менә без ничек таныштырдык бүген яңа проект башлыйбыз битне онлайнда матбугат күзәтүе һәм бу матбугат күзәтүе генә булмасын. Матбугатның язмышы турында, журналларның һәм милләтнең язмышы турында сөйләшү булсын иде, чөнки хәзер абунәчелек, подписка башлана һәм әле билгесез онлайн режимына кирип китәбезме? Иртәгә булырмы милләтебез? Иртәгә булырбызмы матбугатыбыз? Иртәгә булырмы Идел журналы? Һәм аны кемнәр укылар? Һәм кешеләр үзләре укысын өчен нәрсә белән кызыктырачакбыз? Нәрсә белән аларга шундый нинди мәгълүмат һәм нинди фикерләр, мәкаләләр, язмалар җибәрәчәкбез? Инде карыйк әле май. Беренче сорау, Гөлүсә. Шушы май санында һичшиксез укырга мәҗбүр итәбез. Укыгыз, пожалуйста, дип әйтә торган бер-ике язма турында әйтегез әле. Ремзилә абый, сез башта ук шундый әтрафлы сүзләр белән башладыгыз, татар матбугатының язмышы дигән, шунда ук йөрәгемә үтеп кирдегез. Мин инде майны да, Иделне май санында, июнь санында әзрәк күңелемнән кушып бергә сөйләрмен, яме. Без бит инде Идел журналын яшьләр басмасы дигән шигар белән дә алып барабыз. Инде яшьләр белән бер дулкында дибез инде без аны. Инде элегелектән сезнең вакыттан ук шулай килгән. Ничек тә мин үзем аңлыйм, Идел журналы иҗади яшьләр өчен мәйдан булырга тиеш дип. Менә кемдер яңа әсәр язган икән, ул инде үзен Идел журналында басылып чыгарга лаеклы дип саный ала. Кемдер альтернатив музыка белән кызыксына икән, ул да, димәк, аның да безнең журналда басылып чыгарга хакы бар, аның турында да без сөйләргә тиеш. Менә кемдер инде татар теле буенча чит илгә барып диссертация язучылары да бар. Менә без күптән түгел генә Альфред Бустанов белән интервью урнаштырган идек, сез дә искә алып сөйләдегез аны әлеге үзегезнең тапшыруыгызда. Димәк, менә
нинди казаныш бар яшь кешенең, ул биредә безнең журналда урын алырга хокуклы. Мин июнь санынан башлыйсым килә. Июнь ни өчендер менә яңа чыкты, яңа чыккан яңа баланы кулга алган кебек ул һәр вакытта. Бу теге авылга яшь кыз күрше авылдан мотор кыз килә бит. Шуңа күрә бүген генә килгән журнал булгач, һәм анда Дине дә башлагач, мин аңлыйм инде андый хисләреңне. Товарның свежен күрсәтәсе килә. Аңлыйсыз, яңа журналны әйтәм өчен шул сөенеп кабул иттек. Һәм кышлыкта урын алган шул Динә Гарипова. Менә шул язманы иң беренче чиратта мин укырга киңәш иттерим. Бөтен яшь кешегә ни өчен дигәндә, ни өчен беренчедән бер нинди пычрак юллар аша түгел, үзеңнең талантың белән Россия сәхнәсенә юл үтү юллары турында сөйли безнең кызыбыз. Беренчедән ул матур, ул шибәр, ул талантлы һәм әлбәттә инде ул тыйнакта. Безнең татар кызларына хас булган тыйнаклык та хас инде аңа. Безнең әйтәләр бит инде зур сәхнәгә үтү өчен бик ерак юллар үтәргә кирәк дип Динә инде шактый гына мисаллар китереп сөйләде. Үз изоляция вакытында ул безнең Яшел Үзәндә яшәде, димәк безгә тагын да якынрак. Һәм инде ул да түгел, без аны тик торганнан гына журналга алып бирмибез, инде вакыйга булырга кирәк бит, шулай бит. Зөләйха күзләре ача фильмын күрсәтелде үз изоляция вакытында һәм әлеге фильмда күрсәтелгән саундтрек Ай булбылым инде аның башкаруында ул шулкадәр искитмәле һәм матур булды. Менә ничек итеп шушы кинога үтә алган безнең кызыбыз, татар кызы, ул барсын да трафик итеп сөйләде. Мөршидә Кыямованың әлеге әңгәмәсен мин һәр яшь кешедә укырга тиеш дип саныйм беренче чиратта. Һәм яшьләргә мәйдан дип сөйләгән идек бит инде сүзнең башында ук. Мәйдан чынлап та менә Рәдиф Гашапов белән безнең интервью шушы аның турында аның язмасы Галия Бану альбомы бит инде ул иҗат итте безнең альтернатив музыка һәм башка төрләр мик милли җанлы җигетебез. Дөрес, бу арада Facebookны карагансыздыр инде Ремзилә абый аның турында каршылыклы фикерләр дә өлкәннәр тарафыннан нигә яза ул һәм башка. Мин алай дип санамыйм, яшь кеше иҗат итә икән, ул Идел журналында урын алырга тиеш. Урынларга тиеш, Гөлүсә ханым. Менә мин шунда ук инде консерватор, карт буын кешесе буларак әйтәм инде. Менә шундый альтернатив музыка дип әйтәләр. Ни өчен ул музыкага альтернатив? Ашу килә бит. Музыкага каршы альтернатив ул тавыш, ул ниндидер ямьсез укыру була. Ләкин шулай ук вакытта минем үземнән дә икенче тавыш әйтә, хәзерге яшьләр, безнең маңкортлашкан яшьләр, Европага яки башка милләтләргә катышкан яшьләр, ниядер шул репка тартылалар. Әзрәк моңсызрак, ләкин заманчарак. Димәк, һәр яшьләрнең, һәр буынның үзенчә акылдан шашасы килә икән. Мин инде бер нәрсә дә шәтәлмим. Мин кулымнан килсә, ул Рәдифнең үзендә, үземнең оныкларымны да, Сарман быйкаларны да җырлатып утыртырым. Әле дә бик аяныч шусы мөмкин түгел, ләкин рөхсәт итмичә булмый шул менә шушы үзләренчә кыланган, моңа әзрәк булган, заманча ритм күбрәк булган җырларны рөхсәт итмәй булмый. Шуңа күрә мин Фатиха бирәм инде Кашаповта, идә җырласын инде. Рәхмәт ясын. Ремзилә абый, ул бит яшьләрнең эзләнү чоры. Эзләнү чоры икәнен маска кирәк. Шуңа күрә Рәдиф белән интервьюны мин олырак булган журналистларыннан түгел, Алсу Сәләхова дигән яшь кичәге студентыбыз аның янына барды. Ул аның яшьтәше. Алар фикерләшкәннәр, алар ниндидер кызык шунардан тәм табып эшләгәннәр. Аларны кем һәм шушы яшьләр безнең әйбәт классик фольклорны һәм классик вокалны туйганнар яратмыйлар, ачу рәнҗетә инде. Алар да инде безне аңласын иде. Алар безнең моңлы озын көйләребезне дә ташламасыннар иде. Әйдә укырсыннар үзләренчә. Узган санда Зәринә Вилданова тышлыкта чыккан, ул шулай ук альтернатива музыка вәкиле дигәндәйме. Ләкин ул үзенчә аңлата җырларын, халык җырларын заманчалаштырып җырларга телим. Ничек булса да халык җырлары яшьләргә ирешергә тиеш. Алар аны тыңларга тиеш. Аны бит хәтта ди бер вакыт чыгыш ясаганда сонетлар язында миңа әйттеләр, зата барма дигән җырны җырлаганым ди, заманчалаштырып. Кара, нинди матур музыка язгансың икән дип әйттеләр миңа ди. Яшьләрнең күбесе аның халык җыры икәнен дә белми, күз алдына китерәсезме сез аны? Әгәр дә ул аны заманчалаштырып, яшьләрнең теленә кертә икән, бу начар түгел минемчә. Гөлүсә ханым, менә җыр, эстрада, атаклы артистлар ул инде беспроигрышный лотерея. Безнең татар халкы, безнең татар матбугаты, телевидениесе шул атаклы җырчыларны күрсәтә дә, кешене шуның белән генә яулап ала дип уйлый. Ә мин утырам, бит кризис бар, әле эшсезлек арта, әле
акчалар беткән. Әле менә теге яман вирус чиридә бар, тормыш бар. Агымдагы тормыш бик җиңел түгел һәм киләчәккә өметләрдә ниндидер үзелеп киткән кебек, чөнки тормыш үзгәрә. Бу тормыш илекчә бармас кебек, менә шушы вирус карантиннардан чыкканда тормыш каты гына үзгәрә кебек. Ә менә замана турында, социаль проблемалар турында, шушы ике санда менә безне 90-нчы елларда без язган, 80-нчы елларда біз язган әйберләргә ошаган әйберләр бармы хәзер? Бу әле дә мин уйлыйм, рухи инкыйлаб вакыты яңадан килде 90-нчы еллардагы кебек. Шушы заманча уйларга без яшьләрне өйрәтәбезме журнал аша? Рафаил Хакимов яшь галим иде ул вакытта, баса иде мин аны Идел журналына. Башкалар шулай бар иде, Фаяз Хуҗин, башкалар милләт турында сөйләшә идек. Бик каты укыйлар иде. Укыйлар. Мин сезнең ул вакыттагы бөтен журналларны да карап чыктым. Хәзер яттан беләм, кем ничек эшләгән һәм кем ничек язган, сөенеп укыйм һәм хәзер дә андыйрак язмаларны үзебезнең журнал битләрендә бирү яклы. Менә июль санында алдан ук әйтеп куйым. Инде чит илдә безнең иҗат итүче Рөстәм Сүлти белән әңгәмәбезнең урын алачак. Ул инде шушы елларда яшь вакытта 22 яшендә ватаныннан чыгып китеп, чит илдә яңадан нольдан башлау мәҗбүриятенә туры килгән менә шушы яшь кешенең ул үзен тулысынча яңа ачкан шушы. Гөлүсә, Рөстәм Сүлти әллә 18, әллә 19 яшендә шигырен күтәреп Идел журналына килде. Беренче тапкыр Аркаилның якташы, Аркаил Зайдулла безнең шундый газины белән алар бит инде безнең йолдызлар булды. Аны без Идел журналында иң беренче шигырен бастык һәм бик горурланып яшәдек. Күрдем. Дәвам итик. Язмыш Идел журналында эшләгән егет. Идел журналында эшләп, шушы ул вакытта да җиңел булмаган 90-нчы еллар бит. Ремзилә абый 90-нчы елларда ничек иттереп яшь кеше үзенә урын таба алмыйча киткән, ничек бәргәләнгән, кеше күңелен ача икән. Мин аны шул 22 яшьлек егет күзлегеннән укыдым. Хәзер инде ул әйбәттә ир уртасы 50 яшьлек, ләкин барыбер менә яшьләрнең шул вакытта ничек үзен тотканнары. Хәзерге вакытта без инде менә мин әзрәк гыйлемле яшьләрне бик ничек дип әйтим инде хуплыйм, журналга чыгуларын әйдә дип шатланып. Гөлүсә, мин дә хуплыйм. Гөлүсә, беләсезме бит, Россиядә хәзер 51% яшьләр, хәтта күбрәк таю ягында икән, чит илгә барып тормыш кору һәм нормаль илдә нормаль яшәргә өметләнү һәм теләү. Шундый әкәмәттә бар инде ул. Менә шул турга борып җибәрсәк, әгәр дә безнең мәкаләләребездә, нишләргә бөтен кеше дә китә дә алмый бит ул. Кемнәр китә? Аның бит иң сәләтлеләре китә, монда кем кала? Менә шулай итеп без әллә югалтабыз инде ул. Менә минем өчен бик борчылып торган әйбер бу. Бөтен кеше дә надо валить дип яши торган яшьләребез үсә, минем оныкларым, мин бит инде правнукларым күрмәячәкмен дә алар тайса шулай булып. Менә шулай әкәмәт иң шәпләре киткәч бездә кем калачак дигән. Бу турыда да буламы? Үзебезнең шундый, ана атаклы җырчы, чит илгә киткән Лондондагы татар, үзебезнең менә колхозник баласы, хәзерге шундый эшсез авылда яшәгән, илки шәһәрдә, общагада торган, яки Казан урамнарында йөргән һәм татар телен оныта башлаган яшьләр тормышта чагыламы сездә? Нинди күңелгә менә без яшьләр үзебезнең хезмәткәрләр белән җыелышып утырабыз да, кемне нәрсә борчый? Яшь кешеләр, мин аларның һәр кайсының күңелен тыңларга тырышам. Студентлар тормыш рәвешләре ничегрәк, ничек уку бара, әлбәттә ничек инде күрсәтмибез һәр сан саен. Ул менә Ленарияның укып карасак кына да әңгәмәсен. Ул яшьләр белән эшли торган, турыдан-туры эшли торган безнең форум җитәкчесе бәйтендә Ленария Муслимова. Укыйсың, күңелендәге ярып әйткән инде барсында. Ничек иттереп авыл баласының килеп урнашулары бит берәүгә дә җиңел түгел. Берәүне дә тораклар һәм башкалар белән көтеп тормыйлар. Хәзерге вакытта аеруча. Ләкин шулай да мин шаккатам безнең яшьләребезгә шулар арасында бәлки ул мәктәптән үк шундай бер тәрбияләнә торгандыр. Лидерлык сыйфатлары белән килгән яшьләр безнең арабызда күбрәк. Һәм алар үзләре нинди генә авырлыклар булса да, теге булмый бу Татарстанда китәм дигәннәре түгел, ә мин монда тырышам әле дип эшләгәннәре шактый, андыйлары күбрәк. Теге соңгы арада
Соңгы арада безнең интернет асырның 100 еллыгына багышланган язмалар шактый күп булды инде. Шул уңайдан без шактый гына эзләндек. Элеккеге елларда чагыштырып ташлап карадык. Мәсәлән, 30нчы елларда комсомолларны Донбасс шахталарына җибәрү, вербовкалар эшләүре булган әйме. Анда барып, өлкә комитеты карары буенча 800 кеше китергә тиеш булган. Бездә җиңел генә булмаган бит инде ул куганнар да җибәргәннәр, кем эшләгән тарихтан үзебез беләбез. Тегендә баргачтында каршы алучы булмаган, кайтучылар булган. Монда кайтуга аларга летун кушаматы ябышкан, шулай итеп җавапка хөкем иткәннәр, андый яшьләрдә булган. Менә ничек дип әйтим, хәзерге вакытта бу июль май санын әйтәм. Менә шушы язмага игътибар итәргә кирәктер дип саныйм. Бу Ничәнче биттә ул? Бу ахыргы битләрдә 76нчы биттә безнең менә шушы бизнеска кирип киткән яшьләребез милли бизәкләр, милли киемнәр чигеп һәм башкасы белән ничек иттереп безнең хәзер милли киемнәргә шулай ук спрос дисәм ничек була инде сорау арта, яме. Шул рәвешле үзенә бизнес ачкан. Гөлнара Нурмөхәммәтова мәсәлән, гади ул журналист иде безнең арада, Татарстан радиосында да эшләп җирде. Казан сигесе дигән бренд ачып, шулай ук инде хәзер шактый танылган, шактый үзенең эшен киләгән, ул аны сата, эшли, акчалар эшли, хәйриячелек белән дә шөгыльләнә. Ул шулай ук безнең яшьләребез өчен бик үрнәк. Хәзер алар лаешта яшиләр, 2 бала үстерә. Шулай ук күркәм Гөлүсә, мин борып җибәрим әле тагын. Менә миңа ошады, менә 100 еллыкка карап та инде яңа шәхес тәрбияле советча карашлар. Менә мин совет заманында туып үскән кеше буларак, менә шушы плакатлар, бу стильный, совковый, теге пилотка кигән, йолдыз, пионер, октябрят, атрибутлары диткән ни өчендер хәзер кызыксыныбрак карыйбыз. Чөнки бу Татарстанның үткәне. Әлбәттә бу СССРның үткәне. Әлбәттә без zamanının үзгәреше, әле киләчәктә нинди хәлләр булыр әле, нинди пионерлар булыр, нинди комсомоллар булыр, нинди хакимият булыр, әйтеп булмый. Татарстан нинди булыр? Булырмы ул Татарстан? Шуңа күрә бу мондый мәкаләләргә мин битараф түгел. Аллага шөкер 100 еллык уңайыннан май ахырында андый әйберләр күп булды, тагы булыр әле. Идел журналында да моңа урын бирелә икән. Менә противогаз киеп маршировать бирәләр монда. Шундый яшьлек булган. Яшьләрнең ничек дип әйтим мин аны? Шушы чорда ниләр кичергән, менә ул тәрбия мәсьәләсе. Ул вакытта да бит ничек ысырыклаган, ниндидер авырлыклар булган һәм шул вакытта советча тәрбия безнең яшьләребезне ничек тәрбияләгән һәм шуннан ничек иттереп чыкканнар. Ул хәзер укыган кешегә дә элек ничек булганда, хәзер ничек булганда фикерләргә. Мин бу язмалар белән горурланам, үзебездә чыккан. Менә июнь санында әле чыкты. Бу имля мәсьәләсе безнең шушы санда чыккан имля. Ул ничә тапкыр үзгәртелә бит инде бездә имля. Алифба 3-4 тапкыр үзгәрде инде безнең шулай дип. Башта гарәптән латинга, аннан соң кириллга. Аннан соң безнең латинга чыгуны үзе сепаратизм дип бәяләделәр. Инде бит инкыйлаб. Мин кирәк карак саплам ни өчен? Яшьләр һәм гомумән адәм баласы ярата ниндидер бер тозлы бер эшләйберне. Дөресне түгел, ничектер тәнкыйди әйберне ярата, кызыксына, ниндидер куркыныч хәтта тели ул. Шуңа күрә без инде моны исәпкә алырга тиеш булабыз. Хакыйкать ачы, ул хакыйкатьне Иделдә дә яктыртып булачакмы? Тәнкыйть материаллары заманага шундый анализ белән нитеп бик борчылып язган әйберләр буламы шул вакытта? Бәлки теге оппозиция түгел, ләкин мөстәкыйль кешеләр дә ярый. Андый әйберләр буламы? Мин бик каты синеп кабул итәм, әгәр дә язмалар керә икән. Үз өстемә ничек дип әйтәләр әле аны? Кыен ашап булса да Римзилә абый. Шуңа күрә Идел журналы, ул мәйдан, ул Гөлүсә, менә мин редколлегия агзасы буларак та әйтәм, шушы 2 ай эчендә утырып мин милләт турында бик катлаулы һәм каршылыклы фикерләр туды. Пожалуй, язып бирәм сезгә. Басыгыз, җитәкчеләр әлбәттә яратмаста. Мин әйткәнем бар редакторларга, яхшы редактор ул шундый редактор. Әгәр дә аны иртәгә эшеннән кусалар, шуңа әзер булса, ул яхшы журнал чыгарачак. Гайрәтең җитсә, син әле вазифалар башкарыш әлбәттә. Барыбер шушындай эшләп карыйбызмы соң, шушындай менә халыкка бүген кирәк. Мәскәү телевидениесе нәрсә сөйли бит. Без генә бик мулапси кебек утырабыз. Шуңа күрә югалтабыздыр бәлки. Сезнең язганнарыгыз өчен мин бик сөенәм һәм сезнең язачагызга ышанам. Менә сезнең кебек яшьләр шундай әйберләр китерсен ием. Менә ул бәлки.
Инде бу әңгәмәнең ахырында сорыйсы килә, әлбәттә, подпискага агитация сонда кешенең акчасы да әздер, ләкин 2 миллион татарлы Татарстан, 150 мең студентлы Казан, шушы яшьләр матбугатын, яшьләр журналында укып ачып карамаса, киләчәк буламы ул безнең? Шуңа күрә үгетләмәсәк тә без аңлатырга тиеш инде хәзер, укырга кирәк, язылырга кирәк. Һәм инде язылмаган вакытта хәзер ишетеп калдым мин, ваклап сату, киосклардан тарату кайтачак дип. Соңгы вакытларда күрмәдек, киоскта тәмәке һәм сыра һәм шәй сатылды. Киоскларда сатып алып булачакмы Иделне? Siz anda җирләргә чыкмагансыздыр, Римзил абый. Әйе, безнең шактый шелтәрләргә чыкты. Хәзер ул эш көннән-көн артып китте. Мәсәлән, Дейли кибетләре шелтәре. Ул безнең метро станцияләрендә күбесендә бар, Тукай метро станциясендә дә. Казанда 15ләп Дейли бар. Дейлидә татар матбугаты һәр вакыт булды. Аны килеп алучы гына кирәк. Бар йөрергә генә кирәк. Аннан соң менә безнең киосклар бик күп, сәүдә агентлыгы киосклары, адреслары да бик күп. Хәтта Бәхетле кибетендә дә, колхоз базары, Пятерочка, Идельвейс кибетләрендә адресларда билгеле, кеше шалтырата икән. Ни кызганыч, Гөлүсә, ни кызганыч, менә шушы 2 санның içindәге кызыклы әйберләрне сөйләп бетмәдек һәм планнар турында да сөйләшергә өлгермәдек. Ләкин әйдәгез ешрак очрашыйк. Бәлки тагы бер ай көтеп тормабыз. Бәлки тагы бер кадрадан очрашырбыз. Җыелган әйберләрне әйтә торган шушындый формат булсын. Интернет телевидениесе бик шәп нәрсә, ул YouTube'ка да куелсын һәм теләгән кешеләргә таратыйк. Без шушы журналны укымаган кеше безнең сөйләшүне тыңлап, кем Австралиядә, кем Үзбәкстанда, кем анда Чәрмәшәндә, шушны карап булса да, Идел журналы яшьләр һәм милләт бар икәнен белеп торсын иде. Ризамы шуңа? Минем йөрәгем бик әрней бу мәсьәләдә. Ул эшләгәчтен күңел биреп эшлисең, кеше укысын иде дип эшлисең. Укысыннар, язсыннар. Идел журналы яшьләр өчен һәр вакытта да безнең мәйдан. Һәм кайберәүләр уйласа, инде милләт беткән, инде телне белмибез, инде укып рәт юк, роликына карыйм дип әйтсәләр, алар тирән ялгыша. Моны исбатларбыз, Алла бирсә киләсе шушындый очрашуларыбызда. Әлбәттә, эшләрбез, Римзил абый. Рәхмәт сезгә бик зур. Шулай итеп, егетләр, кызлар, аларның апалары, абыйлары һәм бабалары, яшьлектән аерылмагыз. Матур һәм акыллы кызлар һәм егетләр, һәм аларны борчырган заманча фикерләр яңгырасын шушы журналда да һәм безнең юаннар көзгесе тапшыруында да.